Бір урында 100-ден артык хайрия берләшмәсе урнаша. Казанда август азагында волонтерлар җыйыны уза. Биредә үзара тәҗрибә уртаклашу һәм уртак проектлар әзерләү мөмкинлеге була. Булачак кабинетларның сызымнары күренә инде. Ак диварларга стеллажлар эленә, ә бүлмәләрдә уңайлы һәм заманча эш урыннары барлыкка килә. Игелекле Казан волонтерлары өчен коворкинг 100-дән артык хайрия оешмасын берләштерәчәк. Эшләр барышын Казан мэры Илсур Метшин күзәтте. Мы хотим не просто поблагодарить их, но и хотим создать для них условия. Без аларга рәхмәт әйтергә генә түгел, шартлар тудырырга да телибез. Шул исәптән бу эшне башлап җибәрүчеләр өчен дә нәрсәдән башларга, ничек башларга, кем белән эшләргә. Менә шундый уртак зур йорт була. Казанда ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә булышачаклар. Волонтерларга нәтиҗәле эшләү өчен барлык уңайлыклар да тудырыла. Иркен конференция заллары, эш кабинетлары, балалар, шул исәптән мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен инклюзив уен бүлмәләре була. Бинада тиз арада ярдәм күрсәтү өчен заманча техника урнаштырыла. Колл-центр, конечно же, юристы, психологи и вся быстрая помощь будет на связи. Бер үк вакытта кабинетларда 24 белгеч эшли ала. Хәйриячеләр белән янәшәдә Казан ветераннарының иҗтимагый оешмасы урнаша. Якын тирәдәге территорияны да төзекләндерәләр. Здесь детская площадка для особенных детишек. Здесь обычная детская площадка. Сзади дома мы делаем спортивный такой узел. Казанның Совет районында Сеченов урамы 5-нче йорт адресы буенча урнашкан яңа бинаны август ахырында ачарга җыйналар. Айзилә Батырханова, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары.